Безнең дуслык күптән килә. Бу ат менән һыналган. Сәнгатькә хезмәт итү миссия һалынган. Без тугандаш халыктарбыз. Бер ян күк яралган. Максатка тугры калырга Ходай көс бирә югарынан. Гастрольдар алмаш безнең. Юбилейдар үтә бергә. Кайгыларды без бүләбез, шатлыктар арта икегә. Тарих язып сәнгать күгенә, яшәһен академдар. Мәңгегә бергә булһындар, Гафуридар һәм Камалдар. Тауган көнең менән Камал театры.